Хәерле көн, Дөнья студиясен караучы хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген безнең Дөнья студиясендә кунак бар. Ул ерак чит илдән, Канададан, Монреаль шәһәреннән килгән милләттәшебез Зилә Миргалиева. Исәнмесез. Ничек килеп җиттегез дип әйтсәм дөрес түгел, ничек кайтып җиттегез дип э, сорыйм әле, чөнки син тумышың белән Казан кызы, шулай бит? Әйе, шулай шул. Ничек барып чыктыгыз Канадага? Тумышым белән Казаннан инде мин. 2002 э, елда э, иптәшем белән Монреаль шәһәренә күчеп киттек. Профессиональ э, иммиграция буенча. Менә 16 ел инде анда торабыз. Ошыймы соң анда? Бик ошый. Аларның менталитеты безнеке шикелле. Чөнки алар француз һәм инглиз телдә сөйләшсәләр дә, безгә ошаган халык. Аларның менә мәдәниятен, мәдәнияткә бик тартылу бар. Монреаль шәһәрен, шәһәре, мәсәлән, ул төрле-төрле милләтле шәһәр. Анда җир шарыннан килгән төрле-төрле халык тора. Шуңа күрә инде без дә анда рәхәтләнеп торабыз, үзебезне татар икәнен күрсәтәбез, татар мәдәниятен дә күрсәтәбез, күтәрәбез. Менә Монреальдә татар оешмасы Өчәү ялгышмасам. Әйе шул. Сез яңа төзелгән Мирас оешмасы. Әйе. Кайчан төзелдегез? Менә э, безнең Мирас оешма э, Мирас милли мәдәни үзәгебез август аенда 2017 елда э, оештырган идек. 5 ел тула. Юк, август аенда. Ә, менә бер ел була, быел август Бер ел була, Алла бирсә. Ә, бер ел, димәк, бер ел дәвамында нинди эшләр башкардыгыз? Кешегез бармы сезнең? Ничә кеше? Нәрсәләр эшлисез? Менә э, төп, төп максатыбыз, э, үзәгебезнең төп максатыбыз татар мәдәниятен күрсәтү. Шәһәр, провинция, бөтен Канада ил буенча, бөтен инде э, Төньяк Америка буенча төрле фольклор фестивальләрдә катнашып, анда инде безнең татар мәдәниятен күрсәтеп площадкаларга чыгу. Ничә кеше бар икәнен төрлечә була. 12-15-кә кадәр булып чыга һәм дә бөтен шәһәр дә катнаша ала. Чөнки безнең Мирас үзәгебез ул зур оешманың әйтеп э, бер зур проектның бер өлеше генә. Шуңа күрә инде төрле э, количество кешеләре инде э, бездә катнаша алалар. Һәр әгъза инде үзенең нәрсә ул эшли белә икәнен менә шуны күрсәтә. Менә бүгенге көндә Монреальдә гомумән күпме татар яши икән? 103 100 где-то, наверное, без 150-дән артык татарлар яши. Сабан туйлары оештырасыз бит инде. Сабан туйлары оештырабыз, әлбәттә. Без ул турыда үзебезнең Бөтендөнья татар конгрессының рәсми сайтында күрсәттек. Менә син алып килгән материаллардан күренгәнчә, теге төрле чараларда күрсәтәсез, матбугатта еш чыгасыз, газеталарда, интернетта, телевидениедә. Димәк, татарларны беләләр? Әлбәттә, э, безнең э, тагын бер тапкыр әйтәсем килә, татарлар турында, безнең төп максатыбыз татарлар, татар мәдәниятен турында инде э, Канадада аңлату. Татарның дәрәҗәсен күтәрү. Менә шул матур, тырыш, талантлы, сәләтле халык, татар халкы Монреальдагы Канаданың милли мозаикасы эчендә үзенең урыны күрсәтү, үзенең телен, матур телен күрсәтү, милли матур костюмнар, Безнең тәмле-тәмле ризыклар, алар белән инде Канаданың кешеләрен таныштырырга. таныштырырга, шуның белән инде без төрле чараларда катнашабыз. Балалар йөриме сезгә? Балалар да йөри. Безнең дүрт направление белән без эшлибез. Беренче направление инде ул татар телен балаларга өйрәтү. Җыр аша, бию аша һәм төрле чараларда катнашып, чыгышлар ясап, менә татар телен белдерергә. Канаданың төп кешеләре дә кызыксына башладылар татар теле белән, татар мәдәнияте белән. Шушы иң мөһиме. Икенче направление безнең фәнни. Фәнни, бөтендөнья фәнни конференцияләрдә катнашабыз. Менә Татарстанда, Казанда университетлар белән, оешмалар белән бергәләшеп конференция, фәнни конференцияләрдә катнашабыз, чыгышлар ясыйбыз. Менә Алла теләсә, кышка университет Оттава белән, университет Оттавада аларның сборникта безнең бергәләшеп эшләгән статья чыга ала берса КФУның кешеләре белән. Әлбәттә, онлайн проектлар буенча татар теле өйрәнүдә онлайн проектлар платформа буенча эшлибез. Безнең Татарстанның, Башкортстанның фәнни кешеләре белән, университетлары белән, филологлар белән. Өченче инде безнең направление ул хәйрия. Монреальдә, мәсәлән, Славянка Help организация бар, аларга ярдәм итәбез. Аннары соң менә Ангарск дигән шәһәрдән белә кечкенә генә кыз Ева килеп, Монреальдә дәваланып йөри. 6 айга бер. Менә аны аны инде финансировать итеп, аларны нитәбез, поддерживаем. Көз бу көз көне менә бөтен көз сентябрьдән башлап январь аена кадәр без хәйрия сату әзерлән әзерләп алып бардык. Милли ризыкларыбызны пешереп, аларны сатып, Торонтодагы безнең ватандашыбыз Рушат Рахимовка ярдәм иттек. Авыры аның бик чире нителгән иде. Былтыр белештек аның турында белеп. Аның өч баласы бар бәләкәй, менә шуңа күрә Булдырганча ярдәм иттегез. Әйе, ярдәм иттегез. Игелекле эш. Әйе. Менә хәзер инде кем тели инде безгә ярдәм итергә, аны бик теге принимаем. Кабул итәсез. Кабул итәбез, әйе. Рәхмәтләр әйтеп. И дүртенче безнең инде направление татар мәдәниятен күтәрү. Зилә, сез бит әле спортка да битараф түгел. Әйе. Сез бит әле хоккейларда оештырып балаларны бергә туплап хоккей ярышлары да уздырасыз. Хоккейлар да оештырдык былтыр. Менә Академия хоккея Ак Барс, алар килгән, җибәргән ие безгә 2004 елның балаларын, спортивный, сборная спортивный команду. Алар өчен бөтен-бөтен проект итеп аны эшләдек. Аны балаларга Теге төрле матчларны әзерләдек, төрле хоккейны командалар белән элемтәгә кереп, гаиләләрне табып, менә шуларны инде уздырып җибәрдегез, матур итеп. Узган елны. Зилә, менә бу синең иҗтимагый эшең. Бу сиңа бушка эшләнә торган эш бу синең, әй бит? Шулай. Ә менә үзеңнең төп эшең нәрсәдән гыйбарәт синең? Нишлисең син? Әйе. Сез бик әйбәт әйтеп киттегез, бу минем хобби. Бу синең хобби, әйе. Әйе. Ә, үзем мин 2000 2002 елда без э, Монреальга күчеп киткәч, университетка кердем. Анда э, менеджмент һәм маркетинг буенча магистратураның уровеньнең э, программасын бетердем. И менә 10 ел инде банкта эшлим, проектлар буенча. Ә кызларың татарча беләме? Ике кызың бар бит әле. Әйе, ике кызым бар. Олысы Әдилә, аңа 13 яшь, э, кечесе Кәмилә, аңа 7 яшь. Кызларым татарча аңлыйлар, чөнки өйдә татарча һәм русча сөйләшәбез, ике телдә. Нишләп? Тат, чөнки рус телендә, әлбәттә, сөйләшәбез, чөнки бездә анда татарлар күп түгел, әй бит, 150-дән где-то. Вот. Но рус телдә безнең дусларыбыз бар. Шуңа күрә инде садикларда, балалар бакчалары, шуңа күрә балалар рус телендә дә сөйләшәләр. Татар телен аңлыйлар. Э, әгәр дә сөйләшәм икән, Җавап бабасы бирәләр. белән җавап бирәләр. Э, без, миңа әйтәләр, мин сине аңлыйм, нәрсә син дәү әти белән сөйләшәсең. Минем белән дә татарча сөйләшегез, диләр. Э. Җырлар өйрәнәләр. Җырлар машинада барганда яратып җырлар өйрәнәләр. Аның җырлар белән Бу сүз нинди мәгънәсе икәнен аңлатам. Менә чөнки безнең күп свободный вакыт юк. Балалар мәктәптә, сигездән башлап сәгать дүрткә кадәр мәктәпкә йөриләр. Аннары соң кайткач аларның төрле актив секцияләр бар, йөзәләр, бииләр, җырлыйлар. Мәктәпкә, рус мәктәбенә йөриләр шимбә көнне. Шуңа күрә Алай бик вакыт юк, утырып, дәрес шикелле татар телен өйрәнергә. Әлбәттә, без таптык аның альтернативасын, менә җырлар белән, биюләр белән татар телен белергә. Татарлыкны сакларга тырышасыз. Әйе, сакларга. Зилә, менә безне карап торучы милләттәшләребезгә әйтергә теләгән теләкләрең нинди булыр? Сезгә инде, кадерле дус-ишләрем, ватандашларым, кардәшләрем! Татар теле, татар мәдәниятен саклар өчен, менә без еракка киткән кешеләр, әй бит, без дә аны сакларга үзебезнең көчебезне ныгайтабыз. Үзебезнең милләтебезне бүтән милләтләргә күрсәтәбез инде, әй бит, алар кызыксынып йөриләр. Шуңа күрә сез дә инде безнең шикелле татар мәдәниятне, татар телне саклагыз һәм бик актив булып катнашыгыз төрле чараларда. Амин, шулай булсын. Рәхмәт. Рәхмәт, Зилә. Исән-сау кайтып җитеп, менә шушы башлаган эшне дәвам итәргә язсын. Рәхмәт бик зур. Бүген безнең Дөнья студиясендә кунакта Канададан килгән милләттәшебез Зилә Миргалиева булды. Ә мин Гөлназ Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.